Аллаһ Таала безгә бирә зур форсат. Менә Кадр кичәсендә әйтәбез без, ул 1000 ай кылган гыйбадәткә тиң дип. Шулай бит инде. Аллаһ Таала әйтә: "Хайрун мин альфи шаһр". Шулай булгач, ул нәрсәне аңлата? Менә без бит изге гамәлләргә омтылабыз. Менә әгәр дәгән теге кысача әйткәндә, безнең кыямәт көнендә булачак ике төрле гамәлләребез. Берсе изгелекләребез, берсе гөнаһларыбыз. Һәм һәрберебез тырыша шушы изге гамәлләрнең күбрәк булуын теләй, шулай бит. Һәм гөнаһларның әзрәк булуын теләй. Изге гамәлләрне арттырыр өчен Аллаһ Таала безгә бирде менә шушындый мүбарәк кичәләрне. Ягъни син бер кичәдә гыйбадәт кыласың икән, Аллаһ Таала сиңа 1000 ай кылган гыйбадәт савабын язып куя. 1000 ай кылган гыйбадәт ул кешенең 83 ел гомеренә тиң. Менә бу изге гамәлләр. Гөнаһлар. Әлбәттә, адәм баласы хаталанучан, ләкин Аллаһ Таала безгә тәүбә ишеген ачты. Гөнаһ кыласың икән, тизрәк тәүбә ит. Әмма ләкин, әгәр дәген кеше фақат шикләнә икән, менә гыйбадәтен фақат шушы кичәдә генә гыйбадәт кылдым, аннары бүтән кылмасам да була дип. Алай дөрес түгел. Чөнки әгәр дәген кеше бит 5 вакыт намаз укымый икән, ул бит гөнаһ. Һәрбер намазны калдыру гөнаһ. Һәрбер ураза көнен калдыру гөнаһ. Ягъни Аллаһның әмерләрен үтәмәү гөнаһ, Аллаһның тыеларынан тыелмау гөнаһ. Әгәр дәген без менә Рамазан аенда син яра изгелек кылдың, уразасын тоттың, Кадр кичәсендә тырыштың, һәм Рамазаннан соң шуның белән шикләнәсең икән, туктыйсың икән, син изгелек җыюны туктатасың, гөнаһ җыюны башлыйсың. Һәм синең шушы гөнаһларың артып бара. Көн сайын әгәр дәген син 5 вакыт намазны калдырасың икән. Һәм ул елга 365 көн күпме була ул? Аллаһ каршында ул нинди гөнаһ, чөнки гөнаһлар турында килгәндә менә бик хәтәр. Бар гөнаһлар алар Аллаһ Таала әйтә, бер гөнаһка бер гөнаһ итеп яза, шулай бит инде. Ләкин гөнаһларның олылыгы бар. Авырлыгы бар аның. Бер гөнаһ булып язылса дагы, менә ул зур булырга мөмкин. Авыр булырга мөмкин. Аллаһ Тааланың ачуын чыгара тагын булырга мөмкин. Аллаһ Таала ул кешегә ачулы булырга мөмкин. Шул сәбәпле Аллаһ Тааланың рәхмәтеннән ерак булырга мөмкин шул гөнаһ сәбәпле. Шуңа күрә менә кеше гөнаһлардан куркырга тиеш. Гөнаһлардан куркырга тиеш. Җиңел карарга ярамый. Менә мәсәлән, шуңа күрә яра без менә бит инде дөрес итеп аңларга сездәген менә соравыгыз дөрес сезнең. Изге гамәлләрне бу айда кылдык. Әмма ләкин әгәр дәген без тормышыбызны тәртипкә китермибез икән, Аллаһ Таала кушканча яшәмибез икән, без бит Аллаһ теләгән максатка ирешмибез. Чөнки без менә бу студияда да сөйләдек, тапшыруларда сөйләдек. Аллаһ Таала безгә уразаны фарыз кылды, ни хикмәт белән? Безнең тәрбияләр өчен. Безне шушы кайгы калган айларда дөрес итеп яшәтер өчен, бу күңелләребез пакланыр өчен. Шуңа күрә Рамазан айы үтеп китә, ләкин Рамазан аенда без менә шушы дәрес алабыз. Рамазан аенда без күңелебезне паклыйбыз. Без Аллаһ Таалага менә Кадр кичәләрендә ничек ялварып дагалар кылдык. Аллаһ Таалага ялвардык, сорадык. Менә булар күңелгә сез китми гадәттә. Барбыр алар күңелгә, кешегә яхшылык булып кайта. Һәм инде кеше менә калган көннәрен Аллаһ Тааланы онытмыйчы, аның фарызларын үтәп, тыйганнардан тыйылып, яшәргә тормышын дәвам итәргә тиеш. Шуңа күрә менә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фa'буд раббака хатта я'тиякал яқин." Раббыңа гыйбадәт кыл, үлем килгәнчә хәлек дип әйтә. Үлем килгәнчә хәлек. Ягъни без Рамазан аенда гына гыйбадәт кылырга әмер ителмәдек. Без балиг булганнан алып, үлем килгәнчә хәлек гыйбадәт кылырга әмер ителдек. Аллаһ Таала Куръанда әйтә: "Сезне гыйбадәт кылырга бар иттем" дип әйтә. Шулай ук үлемне һәм тиреклекне бар иттем дип Тәбәрәк сүрәсендә. Нәрсә өчен? Үлемне һәм тиреклекне бар иттем, лияблуакум айюкум ахсану гамала. Сынар өчен кайсыгыз яхшырак гамәлле. Шулай булгач, безнең бөтен тормышыбыз ул сыналу, бөтен тормышыбыз ул яшәү. Ә менә Рамазан айы ул безгә менә әгәр дәген без теге мисал китерсәк, менә без юлда барабыз. Ниндидер мәсәлән, Казаннан Мәскәүгә барабыз, шулай бит. Син ял итеп алырга мөмкин бер җирдә. Элекке заманнарда бит инде
Машина белән хәзерге шикелле 7-8 сәгатьтә барып җитмәгәннәр. Ат белән кеше барса, мәсәлән, ул инде анда дистәләгән көннәр буе белән барган. Һәм ял итеп алган, атын ашаткан, көч җыйган үзедәген. Менә безгә Рамазан айы, менә шушы мөбарәк кичәләр, алар күбрәк менә шушы көч җыя торган. Шушындый бер тукталыш булып тора. Ягъни шушында без ял итеп алабыз, ягъни үзебезне яңадан көч җыябыз, теге юлыбызны дәвам итер өчен. Менә ул шушындый мәгънәдә аңларга кирәк. Ягъни теге Рамазанда гына гыйбадәт кылдыңнан, башка айларда Аллаһны калдырдың түгел. Чөнки әгәр дәгән алай булса, безнең динебезнең мәгънәсе калмас иде. Теге дин була алмый ул, тормыш була алмый, әгәр дә кеше, мәсәлән, син әти-әнигә изгелек кылырга тиешле, шулай бит инде. Син аңар туган көнендә генә бүләк иттендәген, яки аңар елмайдың, яхшылык кылдың, аннары ел дәвамында аңар аны сүзен саңа сукмыйсың, хөрмәт итмисең. Алай тиеш түгел, шулай бит инде. Безнең динебез куша көндәлек шушы гамәлне башкарырга, ягъни әти-әнигә көндәлек изгелек кылырга. Менә шулай итеп аңлатсак, дөрес була дип аңлыйм инде. Хәзрәт, менә хәзер без ураза битте, үзебезне уразадан ничек тотарга тиеш? Гомумән. Чынлап та менә Рамазан аенда уразада үткәргән кеше, менә инде безне Рамазан тәрбияләде, ураза. Нәфсебезне тәрбияләде. Уразаның төп максатын әйттек без, Аллаһ Тәгаләнең харамнардан тыелуы дип әйттек. Аллаһ Тәгалә харам кылган әйберләрдән без тыелырга тырыштык. Шулай булгач, Рамазан биткәч дәген, син харамнардан тыел. Нәфсенне син уразада тыя алдың бит. Ашамыйча эчмичә тора алдың. Нәфсенне тыярга өйрән. Нәфсенне тый. Нәфес безне начарлыкка чакыра. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: «Иннән нәфсә ләммаратун бис-су» дип әйтә. Нәфес дип әйтә, кешегә начарлыкка үгетләп тора, начарлыкка чакырып тора ди. Шулай булгач, менә син Рамазан аенда тыела алдың, ураза тота алдың. Шулай булгач, хәзер синең нәфсең намаз укымыйм дип әйтә икән, юк тиен. Нәфес, алай әйтмә, син намаз укырга тиеш дип әйт. Нәфес сине гөнаһка чакыра икән, хәмер эчәргә яки башка бозыклык кылырга чакыра икән, юк тиен. Син бит ураза тоттың, син бит пакландың, син бит чистардың. Ничек инде син яңадан харамга барасың? Нәфсеңгә хуҗа бул. Чөнки нәфсеңгә хуҗа була алмасаң, ул бик хәтәр әйбер. Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтә: «Кад афлаха ман заккаха ва кад хаба ман дассаха». Уңышка һәм бәхеткә иреште шул кеше, кем нәфсен тәрбияләде. Һәм үкенештә булды, һәм хәсрәттә булды, шул кеше кем нәфсен тәрбияләмичә калдырды шул килеш дип әйтә. Шулай булгач, нәфсне без шул килеш калдырабыз икән, ул безне азгынлык кылып барачак. Аның нәфс бит ул безнең ялкаулыкны ярата. Нәфс ул безнең намаз укырга яратмый, иртәнге намазга торырга яратмый, ястү намазын көтеп алырга яратмый. Ул нәрсә җиңгелән шуны ярата. Ул телевизорда каршында утырырга мөмкин. Ул телефон актарып утырырга мөмкин. Ул соц шелтерләрдә утырырга мөмкин. Ләкин менә шушында безнең акыл дигән әйбер бар. Кеше һәр вакытны фикерләргә тиеш. Син кемнең кулы? Нәфс кулымы син, яки Раббыңның кулымы? Әгәр дә син Раббыңның, Аллаһның кулы икән, Раббың кушкан әйберне үтә. Раббың сиңа хәзер өйлә вакыты җиттеме? Раббың куша намаз укырга. Менә син тордагын, Раббыңның әмерен үтә. Икенде вакыты җиттеме? Раббың куша намаз укырга. Тордагын, намазыңны укы. Акшам җитсә, акшам, ястү җитсә, ястү. Иртәнге намаз вакытында йокы нинди генә тәмле булмасын. Аллаһ Раббың сиңа әмер итә, торып аңар сәҗдә кылырга. Менә тур, намазыңны укы. Менә акыл шулай итеп кешегә әйтергә тиеш. Шулай ук харам әйберләргә килгәндә. Нәфс харамга чакыра. Нәфс гөнаһка чакыра. Менә шул вакытта кеше фикерләсен. Раббың сиңа моны харам кылды. Раббың Аллаһ ул сиңа сәламәтлек бирде. Раббың Аллаһ ул сиңа күз нигъмәтен бирде. Раббың Аллаһ ул сиңа
тәм татырга, тәм нигъмәтен бирде. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, минем тормышым авыр булды, мин начар яшәдем, фәкыйр булдым, мохтаҗ булдым, Аллаһ Таала мине мохтаҗ итте, фәкыйр итте. Менә бу кешенең сүзендә хаклык бар шикелле. Әмма ләкин бу Аллаһның хикмәтен аңламау кеше сүзе. Аллаһ Таала безгә бу дөнья белән генә читләшергә бирми. Аллаһ Таала безгә үзенең рәхмәтен һәр вакытны биреп бара. Аллаһ Таала безгә кеше уйларга тиешле ике дөнья турында дагын. Кайбер кешеләр чынлап тагын ДЦП белән авыру белән дөньяга киләләр. Кайберләре авырып китәләр, урын өстендә ятырга мәҗбүр булалар. Төрле хәлләр бар. Аллаһ Таала сыный адәм балаларын. Ләкин без Аллаһның хикмәтен аңларга тиешлебез. Әгәр дә Аллаһ Таала сиңа бу дөньяда малны азрак биргән икән, кыямәт көндә сиңа хисап җиңелрәк булачак. Синең бурычың булганга шөкер итәргә, булмаганга сабыр итәргә. Ләкин Аллаһны танып, әгәр дәген, чөнки Аллаһ Таала сиңа бәлки малдан әзрәк биргәндер, ләкин ул сиңа иминлек бирде, җан тынычлыгы бирде, сәламәтлек бирде. Кайбер кешенең бит сәламәтлеге юк. Кайбер кеше бит авыру өстендә ята, урын өстендә ята, аның бәлки байлыгы күптер, ләкин аңа бер байлыгыннан дагын рәхәтлек күрми. Чөнки гаиләсендә тыныч түгел, тормышы гел тынычсызлыкта. Менә шуңа күрә без киңрәк рәвештә уйларга тиешлебез. Һәм шул ук авыру кешеләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе бар. Кыямәт көнендә авыр бу дөньядагы булган авыру кешеләр Аллаһ Таала аларга шундый зур дәрәҗә бирәчәк. Җәннәттә биек дәрәҗәләр бирәчәк. Шуларны күреп сәламәт кешеләр үзләренең тәннәреннән итләрен йолкылуын теләрләр иде бит. Ягъни бу дөньяда авырлыкка түзгән булыр идем шушы дәрәҗәгә ирешер өчен дип. Кайбер вакытта Аллаһ Таала менә кешегә шундый сынаулар бирә, белә аның җәннәттә биек дәрәҗәдә булачагын. Ләкин аның гамәле анда алып керә алмый. Һәм ул төрле сынаулар бирә. Һәм ул кеше сабыр итә икән, Аллаһ Таала биргән сынауларга сабыр итә икән, Аллаһ Таала аңар дәрәҗәсен күтәрәчәк. Шуңа күрә бер кашан дагын Аллаһ Таала турында начар уйларга ярамый. Аллаһ Таала безгә ул безне газапларга теләми. Ул безгә үзенең нигъмәтен бирә. Ул безгә үзенең теге рәхмәтен һәр вакытны биреп тора. Ләкин без аңлыйбызмы, юкмы? Без шуны төшенәбезме, юкмы? Менә һәр кеше үзе фикерләргә тиешле, уйларга тиешле. Аллаһ Таала менә безгә чынлап тагын бит зур рәхмәт. Менә Аллаһ Таала безгә Рамазан аена хәтлек яшәргә гомер бирде. Аллаһ Таала безгә шушы Рамазан айларын каршыларга насыйп итте. Рамазан аен гыйбадәттә үткәргә насыйп итте. Бу Аллаһның рәхмәте түгелмени? Бу Аллаһның рәхмәте түгелмени? Аллаһ Таала безгә сәламәтлек. Аллаһ Таала безгә шушы сәламәт килеш уразалар тотырга насыйп итте. Ягъни нинди зур нигъмәт менә бар кешеләр, мусульман кешеләр, сәламәтлекләре аркасында урза тота алмыйлар. Ләкин алар шуның хәтлек авыр кичерәләр шуны. Менә йөрәкләре борчыла, тота алмаганга. Менә бар шундый кешеләрне беләм. Бер абзый сөйли. Мин 3 ел буе дуга кылдым ди. Йылы-йылы Аллаһтан сорадым ди. Урза тотырга насыйп итте ди. Хәзер әлхәмдүлилләh тотам ди. Чөнки ул инфаркт кичергән, инсульт кичергән кеше, ягъни күп авырулар кичергән кеше. Сәламәтлеге ягыннан аңгар инде бу гыйбадәтне башкару авыр, ләкин мин дип әйтә, күңелем риза түгел иде ди. Кешеләр ураза тота, мин тота алмадым ди. Шуңа күрә менә Аллаһ Таала безгә шушыны нигъмәтне биргән икән. Ураза тотарга мөмкинчелек биргән икән. Шулай ук таравих намазларына йөрергә мөмкинчелек бирде. Иминлек әлхәмдүлилләh бирде. Тыны без әлхәмдүлилләh менә кичләрен бит инде бер караганда, әгәр дә тынычсызлык булса, иминлек булмаса, нишләр идек без? Мәчетләргә бара алыр идекме?
Юк бит инде, әлхәмдүлилләh, менә хөкүмәтебезгә Аллаһның рәхмәте булсын, барбыр шушы иминлекне саклыйлар. Ягъни безгә гыйбадәт кылырга бүтән шартлардагы тудырылган, булар бүтәнсе дәгән Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә менә кеше фикерләргә һәм уйларга тиешле. Һәм инде без бит Аллаһ Таала биргән нигъмәтләр турында соралачакбыз. Аллаһ Таала бездән сораячак. Мин синең тәнеңне сәламәт кылмадыммы ни? Мин сиңа салкын су бирмәдемме дип Аллаһ Таала сораячак. Бер караганда без тәнебез турында уйлап та карамыйбыз. Сәламәт йөрибез шулай бит. Сун турында инде уйлап та карамыйбыз. Крандан ага ул безнең, ягъни түгәбез, исраф кылабыз. Ул бит кадерле. Менә кайбер җирләрдә су юк. Эчәргә яраклы су юк. Ягъни Аллаһ Таала аны безгә аны бирде, һәм без кулланабыз. Бу Аллаһның бит рәхмәте, Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә менә мусульман кеше Аллаһ Таала турында яхшы уйларга, Аллаһ Таала турында начар уйдан сакланырга, әгәр дә төрле фикерләр килсә, астагфирулла дип ул фикерләрне куып җибәреп, аның Кур'анын укып, Кур'анны укысан аңлыйсың, төшенәсең, Аллаһ Таала баян кылды бүтән нәрсәне дәген. Менә шушы әйберләргә игътибар итәргә кирәк. Хәзрәт, шушы минутта инде тапшыруыбызны дәвам итәрбез. Чын ихлас күңелдән рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Тапшыруның авторы буларак, сезгә Аллаһ Тааланың рәхмәте яусын. Һәр даим шулай үзегезнең бүтән эшләрегезне янга куеп, шушы бәгазьләргә килеп, халкыбызга шушындый бәйнә халкыбызны бәгазьләгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Тагын шуны да өстәп әйтәсем килә. Нинди хәзрәтләр безнең белән эшләде, менә аларга да Аллаһның рәхмәте яусын. Шушылай килеп, Нурулла хәзрәт, башка хәзрәтләр кайчан вакытлар була, инде хәзрәтләргә чыгабыз. Бер хәзрәтнең вакыты булмый, икенчесенә чыгасың, килә алмассыз микән менә шушындый тапшыруга дип, барыгызга да Аллаһ Тааланың рәхмәтләре яусын. Тыңлаучыларыбызга тагын да рәхмәтләрне җиткерәсем килә, чөнки алар ничектер безгә көч-куәт биреп тора. Безгә менә шушы эшләргә көч биреп тора. Аллаһның рәхмәте яусын безнең белән булганыгыз өчен. Шушы тапшыруларны шулай итеп тырышып тыңлаганыгыз өчен, чөнки бергә булып яшәсәк кенә тормыш матур булыр иде, хәзрәт. Әйе, Аллаһның рәхмәте булсын үзегезгә. Менә чынлап тагын монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем кешеләргә рәхмәтле түгел, Аллаһ Таалага да рәхмәтле булмас дип әйтә. Шуңа күрә чынлап та үземнең исемнән дәген менә сезнең шушы тырышлыгыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Шушында җитәкчеләргә дин өчен тапшырулар әзерләгән өчен дәген Аллаһның рәхмәте булсын. Шушы Рамазан айларында дингә вакыт биреп һәм шушында ул бит инде менә хәзерге заманда инде ул радио тыңлау гына түгел, менә хәзер кемдер тыңлый алмый. Ләкин бу тапшырулар алар язылып барыла. Һәм алар хәзерге вакытта интернет челтәрләренә куела. Һәм шунда кешеләр менә инде алар тарала, теләгән кеше аны тыңлый ала. Менә бу дагы зур нигъмәт. Шуңа күрә менә бу тапшырулар безнең инде фақат теге менә бер тапкыр радиодан сөйләдең һәм бетте түгел, алар барбыр языла һәм ситләргә куела, мәсәлән, кешеләр барбыр аны вакыт үткәчтәген, бәлки менә бу тапшыруларны еллар үткәчтәген бәлки тыңларлар, киләсе Рамазаннарда кабатлап тыңларлар, Аллаһ насыйп итсә. Шуңа күрә менә бу безнең иншалла теге эшләгән эшләребез алар югала тагын түгел. Җилгә очмый. Әйе, иншалла җилгә очмый. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның шундый хадисе бар. Әгәр дәген син сәбәпле Аллаһ Таала бер кешене туры юлга бастыра икән, ул сиңа бөтен дөнья байлыгындан дагы кадерлерәк дип әйтә. Менә изге гамәл турында сөйләгәндә, шуңа күрә менә без мусульманнар үзебез өчен генә түгел, үзебезне иң беренче үзебезне кайгыртырга, шушы иманыбызны дип әйтәсем килә инде, рухи халәтебезне кайгыртырга, икенче гаиләбезне, балаларыбызны, туганнарыбызны, күрше тирәләребезне менә кайгыртып, аларга шушы Аллаһ Тааланың сүзен ишеттереп, әгәр дәген үзен матур итеп аңлатып бирә белмисең икән, менә шушы тапшыруларны яздырып ал, интернеттан мәсәлән күчереп ал,
теге язма рәвештә туганнарыңа тапшыр, туганнарыңа тарат. Чөнки белмибез, кайсы сүз кешенең күңеленә үтеп керә. Теге бәлки чын ихластан әйтелгән бер сүз кешенең күңеленә үтеп керергә мөмкин. Һәм шул сәбәпле кеше үзгәреп китәргә мөмкин. Чөнки белмибез, ә инде кайбер кеше әйтергә мөмкин, мин инде еллар буе сөйлим. Сөйлә, дәвам ит. Күңеленне төшермә. Чөнки кайбер сахабалар вакытында дагын, менә мәсәлән бер сахаба әйтә, ул исламны кабул итә, Мәккә ачкан елны. Менә исламны кабул итә. Иң беренче пәйгамбәрбез белән сугышып йөри. Хәтта пленга дагын эләгә. Әсирлеккә дагын эләгә. Шунда пәйгамбәрбездән Коръән аятларын ишетә. Шул минем күңелләремә кирип калды дип әйтә, ләкин әле барбыр дингә килми. Менә теге тәэсирләнә Коръән аятын ишетеп. Аннары 6 елдан соң гына ислам диненә керә. Бу нәрсәне аңлата? Ягъни сахабалар дагын бер ишеткәч кермәделәр. Ягъни кешегә кирәк менә шушы вагаз сөйләнү барбыр ул бушка китми. Мәҗлесләрдә сөйләнсен, радиоларда сөйләнсен, телевизорлар аша сөйләнсен, ул барбыр бушка китми. Ул бүген бер сүз ишетте, иртәгә икенче сүз ишетте, башка көнне тагы бер сүз ишетте. Ул барбыр менә теге чиләк шикелле, чиләккә җыелып бара. Аннары тамчы ташка ташны бит ис калдыра, шулай бит. Тишергә мөмкин тамчы тамып торып, ташны дагын тишергә мөмкин. Шуңа күрә кешенең йөрәге нинди генә каты булмасын, нинди генә каты бәгырьле булмасын, Аллаһ Тәгалә каты йөрәкләрне дагын ачучы. Аллаһ Тәгалә йомшартучы. Аллаһ Тәгалә аңар йомшартучы Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә менә безнең бурычыбыз кешеләргә теге йомшак рәвештә, матур рәвештә, күркәм рәвештә сүзләрне ирештерү, Аллаһ сүзен ирештерү, ә инде йөрәкләрне ачучы Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызның күңелләребез. Хәзрәт, менә тагын бер кичкенә генә сорау. Хәзер ураза бетте дип әйттек, Рамазан айы, Шәвәл айында уразаты тутурында да искә төшереп битсәгез тыңлаучыларыбызга. Әйе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның шундый хадисе бар. Пәйгамбәрбез әйтә, кем Рамазан айында ураза тота, һәм Шәвәл айында 6 көн ураза тота икән, 1 ел ураза тоткан шикелле савап ала диде. Шуңа күрә, менә үзебезнең дин кардәшләребезгә насихат итеп әйтәсем килә. Менә Рамазан айын тотып бетергәч, тырышыйк шушы 6 көнне дәген тотырга. Кемнең казалары калган, башта казаларны кылып бетергә тырышырга кирәк. Мәсәлән, авыру сәбәпле берәр көн, 1-2 көн мәсәлән кала икән, каза кылып бетереп, аннары 6 көн Шәвәл айының уразасын тотырга тырышыйк. Аны рәттән тотсам дагын була. Ай дәвамында ширатлаштырып, мәсәлән, 1 көн тотып, 1 көн ял итеп тотсам дагын була. Кеше үз ихтиярында. Шуңа күрә менә шушы 6 көнне тота ала икән, ул бик саваплы. Шушы 1 еллык ураза савабына ия булачак Аллаһ насип итсә, һәм инде башка көннәрне дәген безнең уразаларыбыз бар. Аның турында тапшыру башында әйтеп киттем. Дүшәмбе, пәнҗишәмбе көннәрендә, айның уртасында. Һәм гомумән кеше менә тотыйм әле дип тота икән. Чөнки Пәйгамбәрбез дә шулай булган. Гайша анабыз әйтә, кайбер вакытта Пәйгамбәрбез көннәр буе тотмый иде дип әйтә. Ә кайбер вакытта рәттән тота иде ди. Мәсәлән, берәр атна рәттән тота иде ди. Шуңа күрә менә шулай итеп кеше уразасын теге тотырга тырыша икән, ул саваплы. Әгәр дә инде казалар булган икән, каза кылырга тырыша икән, ансы инде тагы дагын тиешле гыйбадәт булып тора.